Bu вакыйга әлбәттә бик тә әһәмиятле вакыйга. Төркия өчен генә түгел, бөтен дөнья өчен бик әһәмиятле вакыйга һәм шул исәптән Татарстан өчен дә. Татарда бәлә агач башыннан йөрми, әдәм башыннан йөри дигән мәкаль бар. Курган өлкәсендә шун мәгънәсендә агач башыннан килгән бәлә 7 май төнендә Йолдыз Эшкин авылы халкын йорт-җирсез калдырган иде. 370 хуҗалыкның 280-ен ут көлгә әйләндерә. Мин шәхсән мондый зур фаҗиганың булганын хәтерләмим. Һәм бу чиракта бөтен Россиядәге милләттәшләребез шун бердәмлек үрнәге күрсәтә. Борынгы татар авылы халкына ярдәмгә алындылар. Безнең иҗат төркеме бу атнада Курган өлкәсенә барды һәм алар монда татарлардан, Татарстаннан шуннан да ярдәмнең зур булуын күреп кайтты. Май башында Курганда берничә авыл яна, әмма Йолдыз авылына гына шундый зур ярдәм күрсәтелә дип сөйләгәннәр хәбәрчебезгә. Әлбәттә, зыян күргән авылларның халкына дәүләт ярдәме бар, иминiyet акчалары түләнә. Йолдызга моңа өстәп милләттәшләрдән зур күләмдә гуманитар ярдәм атна саен килеп тора. Татар авылын яңадан төзеп чыгар өчен гаять катлаулы мәсьәләләрне хәл итәсе бар. Төрле сәбәпләр аркасында тиешенчә теркәлмәгән йортлар булган. Закон буенча хуҗаларына зыянны каплый алмыйлар. Күптән рәсмиләштерелгән җирләрнең шушы еллар эчендә категориясе үзгәреп өлгерә. Ул урында төзергә ярамый икән. Кемдер хуҗа түгел, үз йортында пропискада гына торган. Татарстан белән Курган җитәкчелеге хәзер шушы мәсьәләләрне хәл итү өчен уртак фикер эзли. Бу атнада Рөстәм Миннеханов кушуы буенча әлеге өлкәгә вице-премьер Васил Шайхразиев барды. Рания Абдрахманова репортажын карыйк. Тартмасы һәм янгыннан каралган капка. Әлеге хуҗалыкта уттан исән калган бердән бер корылма менә шушы. Ишек алдына узгач ни күрик? Бушлык. Бары тик аяк астында ярма тутырылган капчык, янган агач, куаклар һәм нигезнең 3 рәт кирпеше. Һәм Йолдыз авылындагы 300 хуҗалыкта шундый хәл. Менә вишнялар иде, тияләр үсеп утыра иде. Онда сливалар иде. Юрий һәм Элеонора Фәтхуллиннар Йолдыз авылының башында ук яшәгән. Йортларын 2001 елда төзи башлаганнар. Ул вакытта җир авыл советына кабыла, әмма төзелеш биткәнче участокның категориясе үзгәрә. Ул урман фондына кертелә. Шуңа гаилә йортны теркәргә өлгермичә кала. Пропискалары да төрлесенеке төрле җирдә. Мира 4 совсем икенче. Мира 3 советка куйдылар менә җигетем белән. Потому что без прописки штраф. А җигетем минем уехал да, onun военный прописка пока. Хәзер отучиться, а прописку надо. А кая улыла. Минем өемдә юк хәзер пропискага кугал. Шул сәбәпле гаилә ярдәмгә тулысынча өмет итә алмый. Закон буенча урман фонды территорияләрендә йорт төзергә ярамый. Шуңа аларга нигезләрен күчерергә туры киләчәк. Тик яңа йорт төзү өчен сертификатта бирелмәскә мөмкин. Чөнки торак сертификаты алуның бер шарты янган йортның теркәлгән булуы. Жалко, жалко. У меня 5 бар иде кухняда. Ире меня эссе суда шаперде. Раковиналарда 5 бар иде. Авылның икенче башында яңа проблема. Мондагыларның пропискасы да бар, йортта теркәлгән. Тик соңгы елларда елга буенда урнашкан бу җирләрне су басу ихтималы булган категориягә керткәннәр. Шуңа моңа кадәр 50 ел торганмы, 70-ме, нинди йорт янса да закон буенча монда төзү тыела. У мамы все сгорело, у нас сгорело. Үзебез яндык, әнинең йорты янды, сеңлебезнекен генә саклап кала алдык. Әни һәм кызым шунда яшәп тора. Без арендага фатир алып яшәп торабыз. Авылда каласыбыз килә. Идәндә дә йоклыйбыз, авылда да йоклыйбыз. Фәридә апа йортсыз калган туганнарын сыендырган. Ул яшәгән урамда 2 йорт кына утырып кала. Берсе аныкы. Ут сарайларны юк итә, түбә кыегына зыян салган. Йорт янмаганлыктан сарай беренчел әһәмияткә карамаганга зур ярдәм каралмаган. Янган гаиләләрдә һәр кешегә бер тапкыр 10 мең сум түләнә, ашау эчү кирәк-ярак алу өчен бер тапкыр 50 мең сум бирелә. Bütün нәрсәмне калдырдым, шулай сыктык та, что делать-то? Идрис мы там кая китәбез хәзер, дә эшләйбез. Закиря Пумыкалова Йолдызда туып үскән мәктәптә аш-су устасы булып эшләгән. Йорты оныгы исемендә була, үзе пропискада. Бу очракта ул 500 мең сумлык торак сертификатына гына дәгъваклы ала. Приходили, когда нам әйткәле язгалы заявление. Безгә әйттеләр, вот сезнең бер собственник, но ул не прописан в авылда, получается. Получается, инәмә и сестрама, получается, аңа уже не положено денежные выплаты. Әгәр йорт теркәлгән булса, аның хуҗасы шунда пропискада торса һәм яшәсә, төзелеш министрлыгы стандартлары буенча өлкә хакимияте янган йортның квадрат метрына 57,800 сум исәбеннән торак сертификаты тапшыра. Шушы шартлар үтәлгән очракта сума бер кешегә 33 квадрат метр, 2 кешегә 42, 3 һәм аннан да күбрәккә 18 квадрат метр исәбеннән санала. Ягъни 4 кешелек гаилә 4 миллион акча ала. Шуңа өстәп йортларын яңадан авылда төзергә җыенган очракта төзелеш өчен 700 мең сум субсидия бирелә. Правительство сейчас активно работу ведет
Зыян күрүчеләргә ярдәм итү буенча актив эш алып барыла. Махсус программалар бар. Төзелеш, җир мөнәсәбәтләре, икътисад департаментлары эшли. Милекләре рәсмиләштерелгән кешеләрнең проблемы юк. Алар моңа кадәр төзелгән торак мәйданы кадәр күләмдә сертификат ала. Әгәр дә йорт теркәлмәгән булса, проблема бар. Андыйларга нишләргә? Әйтәләр, что урамнар бер ике генә урам кала дияләр. И ладно, безнең үзебезнең өйнең урыны бу. Булмаган холыкны коя будет, они строятся. Алар даже понятия не имеют. Әлегә авыл халкына 110 торак сертификаты бирелгән. Бу барлык гаризаларның 3тән 2 өлеше. Әле язып өлгермәүчеләр дә бар. Төзелеш өчен акчасы җитмәүчеләргә кредит алырга тәкъдим итәләр. Әмма пенсия яшенә якынайып килүче ялгызларның андый мөмкинлеге юк. Янгын китергән зыян күләмен бәяләргә һәм проблемалы очракларны ничек хәл итеп булганны ачыкларга бу атнада Йолдызга Татарстан вице-премьеры Васил Шайхразиев барды. Фундамент оставить можно үзебезнеке? Если вы будете делать... Нет, если вы дальше будете строить из кирпича, это очень опасно. Авылның мәдәният йортында җыелып милләттәшләр белән һәр мәсьәләне аерым карадылар. Очрашуга өлкә хөкүмәте вәкилләре дә килгән иде. Те земельные участки, которые в самом деле по основанию закона будут отказано, я попрошу быстро нарезать эти места и их предоставлять уже тем, кто будет выбирать то, что положено по закону. Закон буенча каралган барлык ярдәм күрсәтеләчәк. Айрым катлаулы очраклар буенча шәхсән сөйләшеп карар кабул итәчәкбез. Авыл халкына ярдәм турында Васил Шайхразиев Курган өлкәсе губернаторы Вадим Шумков белән очрашып та сөйләште. Өлкәдә унлап торак пункт янган. Матди ярдәмнән тыш авылларга белгечләр җибәрәчәкләр, төзелеш оешмалары табырга ярдәм итәчәкләр. Җитәкчеләр сүзенә караганда, хәзер алда торган иң беренче бурыч зыян күрүчеләргә сертификатлар тапшырып бетерү һәм мөмкин булган кадәр тизрәк йортларны сала башлау. Моның өчен авылга төзелеш материаллары кайтара башлаганнар инде. Бу бүрәнәләр, такталар, кирпеч һәм төзелеш җайланмалары. Беренче йортларны ким дигәндә 1-2 атнадан сала башларга җыйналар. Безнең задачабыз, ниятебез үзебезнең авылда. Ник тә менә хәзер Шахразиев килде безгә, җибәрде Минихановында. Бөтен авыл буенча йөреп чыкты, бөтен сәме өйләрне сәме карадык. Уларның хуҗалары белән сөйләштек. Все без холасыбыз килә. Әхмәдулла Хәбибуллин авылдагы 3 фермерның берсе. Өчесенең дә хуҗалыклары, терлекләре техника ашлык белән бергә көлгә әйләнә. Бу чәчү вакыты була. Шуңа күрә аларны орлыксыз калдырмаганнар. Марат Исламов орлыкчылар берлеге җитәкчесе. Ул ярдәм итә. Татарстаннан да ашлык килә. Бу атнада Биектау районының 40 ачык икмәк кабул итү предприятиесе 10 тонна бертеклеләр җибәрде. Арыш, арпа, карабыдай, борчак. Һәрбер кеше тикрыйда кала алмый дип санап инде ярдәм итәргә булдык. Без крупалар җитештерәбез инде. Шул үзебезнең дә теге халыкка әзрәк ярдәм тисен дип шушындый эшләргә булдык. Безнең иҗат төркеме Йолдызда булган көнне авыл халкына гуманитар ярдәмне Ханты-Мансидан китерделәр. 1000 чакрым ераклыктагы шәһәрдә яшәүче милләттәшләр дә читтә кала алмаган. Үзебезнең татарлар арасында тоже объявление биреп WhatsApp'та прицеп тулык булды инде менә. Дарулар, средства личной гигиены, постельный принадлежностьлар. Бик күп эш бара гуманитария буенча инде. Безнең спонсорлар татарлар буенча бөтен Россия татарларына элемтәгә чыгып сөйләшәбез. Нинди кешегә нинди кирәк булышу. Татарлар үзләре шалтыраталар. Марат Зинхарович безгә бер кешене кемгә кирәк нык ярдәм. Без турыдан-туры аңа булышабыз. Хәзер йорт салу белән бергә халыкны борчыган тагын бер мәсьәлә эш урыннары булмау. Авыл халкы нигездә Себергә барып вакыты сулы белән эшли. Шуңа күрә кемнәрдер монда төпләнмәскә дә мөмкин. Бу инде Курган өлкәсендәге 18 татар авылының иң борынгысы һәм зурысы таркалырга мөмкин дигән сүз. Авылны сокларга кирәк, что боллары без мәктәпкә йөрисеннәр, мәктәптә укысыннар. Безнең җесле эш булса иде авылда, безнең яшьләр китмәсләр иде. Кем үзенең авылыннан китәсе килә. Бер кемнең дә китәсе килмәй буллар. Бер кемнең дә. Татарстан оешмалары да йорт салырга теләк белдергән. Хәйрия фонды 10 йорт салып бирергә вәгъдә итте диләр. Тагын бер эшмәкәр йортлар төзелгәч 40 суыткыч сатып алырга булган. Республика җитәкчелеге авылдагы төзелеш белән шәхсән танышырга җыена. Киләсе сәфәр бер айдан планлаштырыла. Курган өлкәсеннән Рания Абдрахманова, Андрей Ключников, Адымнар.